Сәнгатьне яраткан кешеләр җирнең кояшлы ягында яшиләр. Мөсей Кәримнең бу сүзләренә Башкортстанда бик еш мөрәҗәгать итәләр. Канатлы сүзләргә әйләнгән бу гыйбарәне бигрәк тә театр әһелләре яратып куллана. Башкортстан сәнгате турында сүз чыкса, гүзәл судагы балык кебек йөзә. Мөгаен, бүгенге тапшыруда миңа бераз сүз дә калмас инде, чөнки безнең кунакларыбыз Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры. Исәмез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда мәдәният дөньясында Хәерле тапшыру. көн. Студиябызга күптән шулай ерактан кунаклар каршы алган юк иде. Хәерле көн. Кем әйтмешли, текле аягыгыз белән. Рәхмәт, Хош келдегез, хөрмәтле кунаклар, исәмсез. Һәм инде бүген безнең студиябызда кунакларны каршы алучы якта бар Искәндәр, шулай бит? Аларны күрүебезгә дә без бик шатбыз. Үзебезнең театр әһелләре. Башкорт академия театры бездә кунакта соңгы тапкыр 2008 елда аншлаг белән уйнап киткән иде. Атна-ун көн барган гастрольләр тулы залларда узды. Менә бу гастрольләрегезне дә шулай булыр дип күз алдына китерәсезме? Гомумән нинди өметләр баглыйсыз? Торабыз, бuna Шамил Зиннурич безгә ярдәм кулы булып, оештыру мәсьәләләрендә без актив рәвештә ике театр берлектә эш башланык инде. Узган елда, октябрь айында Өфөлә Галискар Камал театры шаулап, гөрләп, гастрольләре бик матур узды. Без һәрбер спектакльгә барып карап, безнең коллегаларның уңышларына һөенеп, шатланып, бүген инде кунагашы карагаршы дигәндәй бездә Алла бирһә 14 марттан 21 мартка теклем удасак, безнең гастрольләребезне халыкка җиткергә дип ашкырып килеп тә иттек. Менә Уфа гастрольләреннән кайткач Шамил Зиннурич шундый яхшы каршы алдылар безне. Без алайык булдырырбыз микән дип хафаланган иде. Шамил Зиннурич, гастрольләргә санаулы көннәр калды. Менә әзерлек ничек бара? Уфа һәрвакыт бик җылы каршыла инде. Без аны мәш киләбез. Анда безнең сәхнә артында, анда борылырлык урын булмый, бүтән башкортның артистлары килеп тула, шундый Уфа шундый кунакчыл. Алайык булдырып булмый, һичшиксез, ләкин без бары тырышачакбыз. Уфа. Менә бу әзерлек сүзенә нәрсә керә соң ул? Без бит менә аңлап бетермибез. Юк, беренчедән инде аның бит мәшәкатьләре күп, ул гастрольне оештыру, аның залларында тулы булырга тиеш, рекламасы да барырга тиеш. Кунак, без бит кунакка ирешү дигән нәрсәдә безнең бик көчле. Гел менә беренче көннән башлана, ул соңгы көнгә кадәр инде кунакка ирешү берсен берсе. Чиратка саласыз кем кунак калырга. Геләндә үлеш. Ләкин быел гомумән Гафури театры инде яңарыш кичерә торган вакытта яшьләр бик күп театрда, аның режиссурасы да, аның актерлары да Мәскәүдән укып кайттылар яшьләр. Гомумән бик кызыклы хәл Гафури театрында, репертуар бик кызыклы. Без инде үзебездә документаларны көтәбез, күрмәгән спектакльләрне күрергә тырышабыз. Гафури театры Казанга килә, бу инде зур вакыйга. Менә без инде театрның репертуары турында да сөйләшә башладык. Һәм мин ул репертуарның күрдем, рекламасын күрдем. Бик киң колачлы. Менә сезнең репертуарыгыз, Казан тамашачысына тәкъдим иткән спектакльләрегез ни өчен нәкъ менә шушы спектакльләрне сайладыгыз? Бунда театрның баш режиссеры Айрат Камула Абу Шахманов әйтеп китә, уңайлы булыр дип уйлыйм. Айрат, микрофонны алсагыз әйбәт булыр. 2007 елда күрһәтмәгән спектакльләрне быел алып килдек. Ул өр-яңа спектакльләр һәм тамашасы Казан тамашасына күрһәтергә теләк булды инде. Ниндирәк спектакльләр булачак менә? Төрле спектакльләр була, төрле жанрдалар, комедиялар, мелодрамалар, драмалар була. Менә теге вакыт без килгәндә Туфан абыйның Мулла спектаклен алып килгәнек. Был килгәндә инде Ярату гөнаһмы спектаклен алып киләбез. Шулай ук башкорт классикаһы бар анда. Башкорт авторлар бүгенге яшәгән автор яшьләрдекеләр бар. Менә Туфан абый исеме яңгырады. Туфан абыйга шалтыраткач бу тапшыруга килергә чакырып, ул инде бер сүзсез риза булды. Туфан абый, бу димәк Башкорт дәүләт академия драма театры сезнең өчен бик якын булып чыга. Гадәттә сез әзрәк киреләнәсез. Туфан агай миңа Казанга караганда Башкортстанда Туфан агайды бик яраталар. Бездә генә түгел, Салават, Сибай һәм башка Туймазы, Нур театрларында да бик әүдем куела. Шуңа күрә без аны үзебезнең драматургыбыз дип исәпләйбез һәм бүген безнең эргәлә янәш булуына без һөенәбез, шатбыз. Туфан абый, микрофонны алсагыз инде. Татарда да, Башкортта да bir әйтем бар. Йылан йылыга ияләшә ди.
Мен өзім шаңарға күрә миңа яктышрак күрсәткән җиргә аларны мин яратам. Мине яратмаган кешеләрне мин үзем дә яратмыйм. Шаңарға күрә менә бу башкорт театрында элек-электән, борын-борыннан минем анда үземнең урыным булды. Һәр вакытта киштәдә Туфан Миннуллинның урыны дигән аерым урын. Шуңарга күрә мин аларга рәхмәтле. Аннан соң бу инде теге татар театрларынан индер бер күләгә төшерү түгел, башкорт театры минем рухыма якын. Мине ни өчендер менә теге бытовой конкурс драматург диләр юк. Мин бер качанда башкорт театрына хас булган романтик, менә шушы бераз гына җирдән аз гына күтәрелеп сөйләшү, дөнья турында. Ул бит башкорт театры, башкорт артисты, татарлар әйтә, күктә йолдызлар ди, башкорт артисты, о, күктә йолдызлар дип сөйләшә. Уйнап. Менә мин шушы яклырак үзем. Шуңарга күрә алар куйган вакытта мине алар дөрес аңлыйлар, мин аларга бик рәхмәтле. Аеруча Гафури театрына менә Рифкат бар иде. Аллага шөкер, минем якын дустым менә хәзер яшь киш келде, Айрат келде. Аллага шөкер, менә Хөрмәтулла, менә бунда билгеләр. Алар барсы да миңа якыннар. Менә башкорт театры гастрольләре алдыннан телевидениега күчтәнәчләрен җибәрә торды. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачылар, әлеге күчтәнәчләрдән авыз итеп алыйк. Senin kılganların vaksı derse, edem zat ondayga baralmak ile. Meninkine öpkelevim de artık. Öpkele, Öllükka, men bitinin anlayına varıp, tarihte esnet yuvalara atılan halkını respublikalıktır. Avtonomiyadır. Avtonomiya. Nindey avtonomiya indi o? Milli medeni muhtariyet. Hayır, medeni yanına. Bir kelime, ona halkı bizim. Yıllarla, bir yıllarla. Ezik adamlar, nimeleri. Эфирда мәдәният дөньясында тапшыруы, бездә кунакта Башкорт театры. Аның гастрольләре 14 марттан 21-нә кадәр Галиәскәр Камал театры бинасында узачак. Менә әле генә үзе карап үттек, Айрат Ахтамович, менә сез кайчандыр Урал Батыр әсәре турында әйткән идегез. Бу әсәрне сәхнәләштерергә ашыкмыйм, чөнки бу әсәр менә урыслар өчен Библия кебек, мөселманнар өчен Коръән кебек кадерле булса, минем өчен дә шул кадәр әһәмиятле дигән идегез. Менә Зәки Вәлиди Урал Батыр, Салават Юлаев кебек шулай ук милли каһарман. Менә мондый шикләр булдымы әлеге әсәргә алынганда? Шикләр булды. Беренчедән ул бит инде уйдырма персонаж түгел. Ул ысын яшәгән тарихи шәхес бит инде. Шуңа күрә, әлбиттә, аны алдап та күрһәтеп булмай, бик фантазировать та итеп булмай. Шул ук вакытта документаль нисектер коры гына күрһәтеп та булмай. Аны нисектер күңелен асырга кирәк. Зәки Вәлиди шәхесе безнең өчен бик зур шәхес. Бына Түрксой оешмаһы тарафынан Зәки Вәлиди елы үтте бит инде. Ул бер кешегә арнап елды исемен атагандар. Бына киләсәктә Тукай елы тора Түрксойда. Быел. Шуңа күрә без
шул спектакльді қойырға болды енді. Менә документалистиканы сәхнәгә чыгару бит инде җиңел түгел, бигрәк тә бу актер өчен, аны уйнаган актер өчен авыр, чөнки ул заманына, чорына да туры килергә тиеш, һәм гомумән ул ошаган да булырга тиеш, аны эчке каршылыкларын да бирә алырга тиеш. Бу образны тудыру авыр булмадымы? Гомумән нинди менә авырлыклар белән очраштыгыз? Тарихи шәхестәрне иҗат итү һәр вакытта авыр. Чөнки беренчедән уның тышкы кыяфәте генә түгел бит, уның эске дөньяга, шуннан һуң дөньяга карашы, был яки теге мәсьәләгә уның булган мөнәсәбәтен һәрберен асып алырга кирәк. Һәм был бәләкәй генә 2 сәгать эчендә. Бұл спектакльдә безнең Зәки Вәлидиләр бөтен дүйім итеп әйткәндә 4 булып китәләр. Бәләкәй Зәки, бала Зәки Вәлиди, революцион осырдагы Зәки Вәлиди, шуннан һуң Төркияләге өлгергән Зәки Вәлиди һәм улыгайган Зәки Вәлиди. Бuna 4 осыры күрһәтелә. Чөнки бер генә спектакльдә ул тиклем бай язмышты биреп бетереп булмай. Бик катмарлы һәм язмышы шул тиклем төрле хәлдәргә бай. Шуңа күрә безнең иске дөньяны күбрәк асу менән бәлки шөгыльләнгәнбездер һәм әлбиттә бөтен дөньяга билдәле галим буларак, уның инде галим һәм кеше дигән 2 мәсьәлә куелган. Галим һәм кеше. Я булмаһа дәүләт әһәмиятендәге кеше һәм үзе ябай кеше буларак моны нинди кеше. Әлбит монда өстәүнә күсәк тотып тарихчылар тора. Әйе. Алар бит тарихчылар инде бик вакыттан тикшерәләр, һәрбер детален, бунысы ошамаган, дүке сүзе дөрес түгел дип, монда бик зур җаваплылык таләп ителә шуннан да. Шулай тарихчылар һәм әлбиттә тарихчылар һәм сәясәтмәннәрнең дә аларның да эше бар. Әмма шулай булуына карамастан безнең бұл спектакльдә караган халык, бунда гына түгел, Төркиядә караган халык та күбрәк уның эске дөньяһын күрә. Бuna шуның менән кадерлерәк ул безгә. Төркиядә ничек кабул иттеләр? Шул яһәтен өстәп кенә әйтеп китәһем килә. Минеңсә, без Төркиядә уйнаганда бик нык толкынландык һәм белмәем, башкалар өстендә минең өстендә иң мөһиме булды Субидей, уның улының йылы кабул итүе. Һәм адактан без кайтып киткәч әле Төркиянән дәвам итте Зәки Вәлиди көндәре Анкарала һәм телевизорда аскас Субидей бей интервью бирә. Һәм унан фән эшмәкәрлеге хакында һорайдар атаһының. Ул иң беренче һүзе шуннан башланды. Буна башкорт театры килеп, спектакльдең охшавы шул кадәр йылы күзләренә яшьләнеп сөйләнү минеңсә ошо олы мәртәбә булды безнең спектакль хакында дип әйтәһем килә. Төркиядә күрһәткәндә. Төркиядә спектакльдә карарга улы менән кызы килде бит инде. Һәм сәхнәләрдә улы менән кызы уйнай, балалар уйнай. Шуннан спектакль беткәч сәхнәгә менделәр дә шул балаларды тотып карайдар да, илайдар, тотып карайдар да, илайдар. Шуннан безнең спектакль Зәки Вәлидинең биографиясында шундай хәл булды бит инде. Уның беренче катыны, башкорт катыны Зәки Вәлиди белән бергә Төркиягә китә алмаган. Уны Сталин заманында инде репрессияга ниткәндәр. Шуңа күрә ул гомере буе Төркиядә шул катынын хагынып яшәгән дә 50 яшендә инде яңынан өйләнгән 30 яшьлек үзенең студенткаһына инде. Шул һәм без спектакльдә беренче катынын да күрһәтәбез. Безнең Разифа актриса уйный инде. Ничек улар кабул итер икән дип без тулкынлангайнык. Улар сәхнәгә килеп шул Разифаны карайдар да biz шулай дип уйлагайнык. Безнең атайыбызның беренче катыны шундай матурдыр, ул башкорт дип шулай әйттеләр инде. Буны Казанга алып киләбез, тоже бер кызыклы хәл. Зәки Вәлиди бала сагында инде атаһында мәдрәсәлә белем ала. Шуннан ул белем уга йетмәй, атаһына әйтә, мин укырга китәһем килә. Атаһы ебәрмәй, шуннан ул төнен касып Казанга укырга китә. Шуны кызык. Инде без үзебездә күрбез, мин махсус карамадым, чөнки диск җибәргән идегез. Бу спектакльне карыйсы килә башладымы инде? Теге тамашачы залыннан карау кыйммәтрәк, шуңа күрә карамадым мин бу спектакльне. Инде бүгенге театрның гомумән репертуарына күз салсаң, нинди үзенчәлек чагыла. Монда фольклорга нигезләнгән әсәрләр күп. Бу Кодача, Шәүрәкәй, Урал Батыр спектакльләре, гомумән менә бу Зәки Вәлидидә дә милли колорит шундый көчле. Мәскәү тәнкыйтьчеләре фольклорны менә милли театрларның үсешендә төп хасият дип билгели. Ә менә тамашачылар мондый спектакльләрне ничегрәк кабул итәләр? Фольклорга нигезләнгән спектакльләрне. Бұл Баязбекәйдің Кодасы һәм Шәүрәкәй хакында әйтергә теләгәндер инде. Әлбиттә, без бүгенге заман проблемаларында урыс классикаһы, дөнья классикаһында
эшләргә һәм репертуарда төрлелеген хакларга тиешбез, әлбәттә. Ләкин үзебезнең нигезе, үзебезнең булмышты, рухи булмышты сакылдырган әсәрләрне дә онытырга тиеш түгелбез. Шуңа күрә менә репертуарда узган 2008 елда килгәндә Кодаса музыкаль комедияһен алып килгәнек. Оның үзенчәлеге шунда, унда тере оркестр, 15ләп, 20ләп безнең тере оркестр уйнай һәм һәрбер артистыбыз яңлышмасам 30лаган партияны тере рәвештә башкара һәм узган килгәндә тамашачылар бик әүдем йөргәннәр. Һәм Шәүрәкәйдә Алла бирһә, унда быга тиклем безнең башкортның онытыла төшкән инструментларын тергезеп, унда ла бик үзенчәлекле скрипка менән кыл альт музыка коралларының сагылышы, шуның уртагылыгындагы үзенчәлекле яңгырашу күрә Шәүрәкәй спектакльдә үзенчәлекле булыр. Кыры карышык авызны йырта диләр бит әле бездә татарда. Әйдәгез шуңа күрә кыры сүзле булмасын өчен Кодашадан бер изек карабыз, аннан соң сөйләшүне дәвам итәрбез. Yok, atalmayın. Yengen de alalım. Yok. Alo! Atay! Alo! Atay! Yengen de alalım tibet. Yok, atay. Kuşuyla atay taşla. Atay! Atayın kuşabına vallahi kara. Alo! Atayın kuşabına vallahi kara. Atay! Alo! Yok, atay taşla. Atay! Anlamtın balam, anlamtın. Ayam, neme buldu bana? Atay! İlle yok farkıda. Basirinde yaratıp kına durağında indi. Uf Allah kayım neydeyim iken. Kulasa! Eyde bulma ha! Minin kuluma hım koyup kulasa! Gerekmey. Şoyartağın hin. Kortlas. Yavaşla buna! Mini korklas mı? Kodasa! Minele samay vakit bana Mahmud'a kolagaya vak kolagaya. Emin samay yigit gülhane. Ey terehudumde ey tomay vakit dilmeram yaratkan kodasa ay yürekeyim Nazama dur kıldasan, kılla esserep kasan Yaratkanım birgine, küttereyin ilgine Kudasa Qozanın teatr seyircilerin Mart ayında bik seyinişli vakıga kütü bik tizden bizning Merkezimizde Bашкорт Дәүләт Академия драма театр гастрольләре белән киләчәк. Бүген алар мәдәният дөньясында тапшыруында кунакта. Мен Искәндәр безнең бу тапшыру инде бер реклама гына түгел, бит Башкорт театрының Татарстанга килүе һәм татар театрының Башкортстанга килүе ул сәясәткә дә бәйле. Аны булай гына теге ике театрның килүе генә дип карарга ярамый. Чөнки ике халык тугандаш, игезәк халыклар, аларның арасындагы илемдә алар бүтән өлкәдә алып барылырга тиеш. Сәясәттә, икътисадта, сәнгатьтә, бигрәк тә театр иң демократик ул безнең оешма. Шуңарга күрә моңарга ул яктан да карарга кирәк. Һәм безнең ике республиканың да җитәкчеләре моңарга әһәмият бирәләр. Безнең араларны бернинди провокаторларда суындырырга тиеш түгел. Безгә гомер буе бергә яшәргә. Әгәр безне айырсалар, ул белмим кемгә файдалыдыр, безгә бик зур зыян китерәчәк ике халыкка. Шуңарга күрә безнең бу театрның гастрольгә килүен biz siyasət bilə bəyli kişilər şulay deyib bəyələrgə tiyişmiz. Əlbəttə də sənqət, tamaşaçı, onlar barısı da var. Şu anra görə kilülük hərgiz Bашкорт teatrın bizim teatrın barığı. Ol bir üzlüksüz devam etirgə tiyiş. Marşid Səlimcanov әйтәдір Meni kızıqsandır, Londonda neler oynauları. Meni kızıqsandıra Қазақ teatrı нәрсә oynuyor, Башкорт teatrı нәрсә oynuyor deyip. Biz bunu bugünkü çıraşuda anıda aytırga tiyiş. Hem tamaşaçılar bunu anlarga da tiyişler. Eğer indi Башкорт teatrı kilgen, iken Башкортларны min tilinde anlamayım eli falan degen deyip, miş başında yatırga tügül, qarıyım eli.
әзді біздің туғаннарыбыз келген, нинди бүләк алып келгәннәр икән дип кызыксынып, аларга килүенә хуплап, кул чабып каршы алырга тиешләр. Хөрмәтле кунаклар, Туфан абый ул безнең инде депутат, үзе белмәгәннәрегез өчен әйтеп узам, сәясәтмән, шуңа күрә ул сәясәт күзлегеннән дә карый. Әмма без шулай да Кыдаша спектакле турында сүз башлаган идек. Туфан абый сүзләрен дәвам итеп, Рушания Юкачева дәвам итсен иде. Чөнки менә аның өчен менә бу килү нинди мәгънәгә ия икән. Туфан абый ул дәүләт кешесе, әмма мин әйтер идем, нинди генә сәяси тормыш дөнья булмасын, башкорт белән татар арасында без ике театр, шул театрда эшләүче һәрбер артист бер-беребез белән гел, менә ул гомергә килә, ул элекеге әүвәлге заманнардан бирле барлыкка килгән дуслык, без аны дәвам итәбез. Инде хәзер без үзебездә олыгайып беттек, инде 25 елдан артык миңа калса хөрмәтләшләр бит. Бездән соң менә килгән буын безнең яшьләр, сезнең яшьләр бу елгы менә гастрольдә бик матур очрашу. Алар очраштылар, алар бик матур очрашу оештырдылар Гафури театрында. Алла бирсә, Шамил абый шулай бит, безнең театрда да шундый яшьләрне таныштыру, тагын да ныграк аларны бер-берсенә якынлаштыру очрашу буларчак. Без аңа әзерләнәбез. Ул ни өчен кирәк? Менә сәясәт кенә түгел бит әле ул сәнгать кешесе булгач, без барыбыз да театрда эшли торган артистлар буларак, без үзебезнең сәнгатебез белән генә түгел, үзебезнең гомумән тормыш яшәү рәвешебез белән дә кызыксынып яшибез. Бер-беребезнең гаилә хәлләре белән аралашып яшибез. Без шуның хәтлек якын туганлашып биткәнбез, бер-беребезгә биришеп. Туфан абый дөрес әйтә, ул татар белән башкортны айыру, ул миңа калса, ул менә бер туган баланы ата-анасыннан айырып бер-беребезнең юбилейларына йөрибез, менә Алла биргән Алла шулай юбилейлар безнең менә инде хәзер олыгаеп киләбез бит, инде хәзер зур бәйрәмнәр уздырабыз, юбилейларга чакырышабыз, бер-беребезгә шулай йөрибез, куанабыз, сөенәбез, гастрольләр килгәндә уйнаган рольләребез өчен шатланабыз. Без аларга үзебезнекен күрсәтәбез. Аларныкын шундый әйбәт роль уйнагансың дип сөйнәбез. Менә ул безнең дуслык, ул мәңгелек дуслык. Якынлык ул менә. Шулай булсын, инде яшьләр дә дәвам итер. Менә шуңа күрә мин бүген менә сезнең арада монда нишләп утыра икән бу Рушания апа дип уйламагыз. Мин менә үземнең, минем дусларым менә Сара, менә Илдарны, Илсиярны, Хөрмәтулла, әле Айрат ул безнең өчен яшь, аларның үз буыннары бар. Шуларны мин шәхсән үзем монда үзлегемнән аларны монда алар өчен аларның якларга, аларны күтәрергә, аларны хөрмәтләргә дип килдем. Бездән аларны яклыйсы юк, без аларны яратабыз. Без кунак йөрешәбез. Без кунак йөрешәбез. Кунак йөрешәбез. Без иләребезгә, бер-беребезгә кунакка йөрешәбез. Булды заманалар, Аллага шөкер, Раушания мәрхүм Хәдринде Коли менән үзләренең бәләкәй генә торган yerендә лә зур итеп кунак йыйлар башкорт артистларын йыйып. Шуннан без тырыштык, улар Уфага килгәс. Менә ошо мөнәсәбәт безнең 20 нисә елдан артык барды. Менә Шамил Зиннурич бай әйтеп куйган, нисек каршы алырбыз дип. Татарлар каршы ала белә, без аны бик яхшы беләбез, каршы алып. Шунда әйтеп каршы алалар. Шуннан кайткас без калтырай башлайбыз. Татарлар килә, нисегрәк әзерләнергә икән дип. Менә шулай бер-беребезне макташып яшик җәмәгать. Әмма сездә кайтык инде. Мөмкин. Бер генә һөйләм әйтеп китәйм әле. Менә элек бөтә коллектив белән килеп ята идек бит, әйбит. Кунакка сакыру рәхәт ине. Бер бөтәһендә бергә, бер нисә тапкыр. Хәзер теге береһе килә, береһе китә, береһе комиссияла дигән күк. Тура китерүе бик кыен кунак итәргә. Үткән тапкырда мин бер генә актрисаны кунак итәлдем, чөнки ул күбрәк ятты. Гел сәхнә артында, үземсә кунак итеп йөрдем. Яраян сестер бу инде Кыдашага күчик. Менә ниһаять Кыдашага күчәбез, бер-беребезне кунакка чакырыштык. Инде менә бу Кыдаша юк, ярып барырбыз. Туфан абыйга ярабыз да китәбез, әйеме? Нигә менә сез бу Кыдаша спектакле белән инде Кытайга кадәр барып җиткәнсез икән дип ишеттек. Анда аны ничек кабул иттеләр башкорт фольклорын? Без анда 2 көн уйнадык һәм әлбәттә ят мөхит бик борсылгайнык, ничек аңларлар икән дип. Ләкин бunda Татарстанда әйтик Өфөлә ничек уйнайбыз, тамашачылар шулай ук бердәй тамаша кылдылар. Уң яктан, һул яктан залдан тәрҗемә бара уларның телендә һәм бик матур йыр, моң
Һәм икенче көндә ниндидер техник накладка килеп сықты ла, тәрҗемә тукталды. Безнең артистлар уйнап бара, инде директор сыгып инде гафу итегез, яңадан башлаyak, чөнки хүзгә тура килмәде ине. Бер 3-4 минут булгандыр пауза. Бер халык сабыр гына ултырып кабул итте. Яңадан уйнай башлаганнар, кул сабып, шундай теге артисттың кайфын күтәреп, бик тә Бу инде менә театр төрки фестивальләрдә генә түгел, гомум театраль пространствога чыгу турында сөйли. Гомумән менә бу җәһәттән тагын нинди уңышлар бар? Фестивальләрдә катнашу, бөтен тәҗрибә туплау, башкаларга карау, ничектер үзеңне күрсәтү. Гомумән башка җирләрдә, кайларда безнең татар театры инде хәзер Европа ягына да чыгарга карый. Башкорт театрында мондый омтылышлар бармы, мәсәлән? Былтыр без беренче тапкыр театрның тарихында инде беренче тапкыр Арлекин фестивалендә катнаштык Санкт-Петербургта инде. Ул Алтын битлек фестиваленең балалар өченге варианты инде. Шудан шулай ук былтыр Буратино белән нәрсә? Юк, Серле көршәк спектакль. Буратино безнең иң өр-яңы спектакль, быел кышка гына эшләгәйнек. Шуга Казанга алып килергә булды инде. Һәм былтыр Минский калаһына барып, без фестивальнең исеме нисеген әле? Реальный театр. Юк, реальный театр түгел. Белая вежа түгелмесең? Юк. Фестиваль. Шунда катнаштык. Һәм без спектакль уйнанык. Бездән алда Петербург спектаклен уйнаналар һәм без уйнап беткәч икенче көндә Стреллер спектакле уйнаналар инде. Безгә бу бик нык булды инде, какой-то мәртәбә булды. Фестивальләр уңайына теге чит илләргә гастрольләргә бару, ул әйбәт, ләкин мин алай бик үк аңара итмим әйбәт. Шуңарга күрә безне бер-беребезне күбрәк күреп белергә кирәк. Менә мин бик нык игътибар итәсем килә, менә безнең бу төрки дөньясының, менә шушы төрки халыкларының фестиваль ниндидер бер формаларда үткәреп, аларны якынайтырга кирәк. Бер-беребезгә. Хәзер туганнар бер-берсенә әгәр тотынып яшәмәсә, әйбәт, мөмкин түгел хәл шушында глобализация дигән бер куркытып тора. Менә мин шушы фестивальләрдә айрыш әзерләргә кирәк дип саныйм. Мин бер пьесада язасым килә. Әйтик анда бер 5-6 төрки халыкларның бергә катнаштырып, үз телләрендә уйнатып. Әйтик, һәр бер артист үз телләрендә, минем аның сюжеты да бар. Әйтик анда бер татарның бер бәгенең малай өйләнергә тели, һәм ул үзенә сайлый кәләшләр. Һәм шул кәләшләр килә Казахтан, Башкорттан, Үзбәктән. Менә шушы тамашасы килә төрки дөньясын. Менә без аңарга бүген бик аеруча игътибар итәргә тиеш. Һәр бер халыкларына, Скандинавия халыклары берләшә, славян халыклары, менә бу төрки дөньяны менә берләштерү, менә Төркиягә баруыбыз минем өчен күбрәк шатлыклы, айдадыр әллә Скандинавиягә баруга караганда. Һәрвакыт үзенчәлекле фикере була аның. Быел Төрки халыкларының театр фестивале, Нәүрүз фестивале кабаттан үткәрелә 10-нчы тапкыр инде. Казанда 30 майдан 5-нче июньгә кадәр Гафури театры билгеле чакырылы һәм катнашачак. Гомумән Мәҗит Гафури театры Төрки дөньяда иң көчле театрларның берсе. Алар һәр вакыт бик үзенчәлекле мотор спектакльләр алып киләләр, быел да шулай булыр дип уйлыйбыз. Спектакль алып килергә әле уйладыгызмы? Берничә вариант бар, пока сер. Вариантларда сер. Башкорт театры, Чуваш театры, Якут театры, булар Төркия дөньяның иң зур театрлары. Чит илләрдә андай театрлар юк. Булар чыннан да горурлык, безнең Төркия дөньяның горурлыгы бу театрлар. Мәҗит Гафури театры быел гастрольгә дә килә, март айында, әле май айында тагын киләсе бар. Нәүрүз фестиваленә без инде өметләрен турабыз. Гафури театры һәр вакыттагыча күтәреп җибәрә. Нәүрүз фестивален шулай булыр дип уйлыйбыз. Менә Башкортстанда туганлык фестивале инде 4 ел үтте, ялгышмасам. Быел буламы ул? Быел була алмай. Нәүрүз була. Нәүрүзгә 10 ел. Без катнашырга теләйбез инде. Сез ел бирдегез инде. Һәм киләсәктә туганлык булыр дип өметләнәбез. Аңлашылды. Менә театрлар өчен нинди генә заманда да ул инде репертуар бер зур проблема. Туфан абыйның шундый сүзләре бар. Кайчан гына алма драматургия юк дип зарланалар. Ул һәр вакыт булган дип әйтә иде. Менә инде бүген башкорт драматургиясе ни хәлдә?
Тагын режиссерга Алар әйткәнчә, алар уйлаганча мин бер әйтим, менә монда минем алда тора программалар әйбит. Мин карап торам, бөтенләй миңа таныш булмаган исемнәр монда. Тегендә Дәүләт Бирдина, менә монда Салават Әбүзәр. Бу мине бик сөендерә. Демәк, яшьләр арасыннан, башкорт яшьләр арасыннан драматурглар үсә. Чөнки һәр милләтнең үз драматурглары булырга тиеш. Шул вакытта гына театрның, хәтта театрның үзенең драматурглары булырга тиеш. Менә шуңарга күрә бик шатландыра, рәхмәт сезгә яшьләр белән эшләвегез өчен. Әмма сезнең Гафури театрының бармы? Гафури театрының үзенеке дигән генә драматурглары бармы, мәсәлән? Камалныкы кебек. Үзенеке дигән генә бuna Бар Туфан Миннуллин дигән. Мостой Кәрим. Салават Әбүзәровты безнең театр беренче куйды, шулай булгач ул безнеке булып калыр. Ул беренче без куйдык һәм бүтән куйган театрдар юк. Әлегә. Менә Тәнзилә Дәүләт Бердинова беренче тапкыр бездә куйды. Ул шагыйрә. Салават Әбүзәров та шагыйр. Шагыйрьләрнең пьесалары моңлырак килеп сыга нисектер. Кайһы бер драматурглар булып китәләр, журналистлар, улардыкы больше сюжет ягы һәм бер кеше үлтерү турасында ул криминалистик сюжет булга инде. Шагыйрьләр Монысы минем бакчагарак булды. Шагыйрьләрдәке нисектер хүзе тәмле, нисектер халыкка май кебек ята инде. Микрофонны алдыгыз. Алдым да бер-ике генә күз кыстырдым, куям. Менә сезнең репертуарда теге милли әсәрләрдән тыш чит ил драматургиясе да бар. Бу ихтыяҗ булудан киләме, халыкның ихтыяҗы булуданмы Башкортстанда, әллә булай тәрбияләү өчен генәме, артистны, тамашачыны тәрбияләү өчен генәме? Ситил драматургларны без бunda алып килгән бер спектакль, бу диалендыкы. Уны без бәләкәй сәхнәлә куйдык. Безнең эксперименталь сәхнә барлыкка килеп ята инде. Ул зрительный залла трансформируется итә, ул тыргыстарды булай да куеп була, түңәрәк формасында да куеп була. Һәм әлбәттә артистларга ла һәм яшь режиссерларга нисектер яңа формалар, яңа экспериментлар куярга кирәк. Чөнки театр ул үзе менән бәхәсләшеп яшәһә, ул үсә инде. Шулай да менә Айрат Абушахманов режиссер буларак, башкорт режиссеры буларак ничек уйлый? Күбрәк без куярга тиешбезме чит ил драматургиясеме, әллә милли драматургиямы башкортның? Ничек уйлыйсыз? Бер 90-га 10 шулай. Үзебездәге 90, 10 урыс классикаһы, ситил классикаһы или современный драматургия. Ул күп 90-га 10, 95-кә 5 җитә. Менә Туфан абый, менә мин дә бу мәсьәләдә сезнең белән килешәм. Инде әйдәгез менә бу урында тукталып, тагын гастрольләрдә катнашачак бер спектакльнең үзегенә күз салыйк әле. Шәүрәкәй. Kahırlı durmuşta hingine başımdan haypal. Tuğan yerimden seskeler aldığımda yılgırlap güne yuvattım. Bana bu da ninde rahat buldu. Yok, bulmadı. Kahırlı durmuşta. Onu sargaman sıkıştırgan buyumdu. Yerine büyüklü yigitten öldürürken nasip oldu. Yani Tennün tartmaz bir öge beylenir. Yolahına barrahına la boyandırdı. Mükhabbeti seske attı. Yigitin mine bulma ha bulma. Min mükhabbetimde haklar mı? Şu mükhabbet
Biz Мөхәммәтша Буранғоловтың Шәүрәкәй исемле спектакльнән өдік қарап кеттік. Бұнда инде біздің Мәскәүдә оқып қайтқан, хәзер инде 2 ел булып сыга инде. Элек біздің хөкүмәтебез республикада шундай конкурс игълан итеп, бер төркем яшьләрдә укырга җибәргәнек һәм улар укып кайтып, хәзер театрыбызда 3нче сезон эшләйләр. Хәзер уларда мөмкин әйтергә репертуарыбызда төп рольдәрдә башкарып, хәзер инде ең хызгарып эшләйләр һәм менә Шәүрәкәйдә лә шуны күрдек. Шулай ук менә Балакайдарым спектаклендә лә улар байтак төп рольдәрдә башкаралар һәм Буратино спектаклендә лә төп рольдәрдә башкаралар. Шуңа күрә буындар күсәгилешлеге хакында ла хәстәрләйбез. Быел махсус үзебезнең театр өчен Захир Исмәгыйлов исемендәге сәнгать академиясында махсус курс йыйдык һәм Алла бирһә бер Актерлар курсы. Актерлар курсы. Ә режиссерлар белән эш ничек тора? Режиссерлар менән укытабыз. Үзебезнең яшьләр араһыннан бына хәзер бер 2-3 егетебез укып йөри. Мәскәүдә бына әйткәндәй хыялый спектаклендә шулай ук безнең элекке артистыбыз, хәзер инде бына дипломлы яшь егетебез Арслан Янбәков куйды бына бу Диплом алып кайтты инде. Актерларны кем укыта? Аларның бит менә ул режиссерларның күбесе китәләр дә, аның күбесе кала берәрсе генә кайтып керә. Калганнары бит аның калалар шунда. Шуңа күрә үзебезнең театрыбызның рухында тәрбияләнгән кешеләрне ебәреп, уларның ниндидер рухи бәйләнешләре булганды ебәрү отышлы. Дөрт әйтәгез. Ундай осрактарда була. Изяр ханым, менә сез яшьләргә нинди мөнәсәбәттә? Бына шуны әйтәһем килгәйне. Тамашасылар бит инде кайныһында яшьтәр микән, кайныһында алар уйный микән дип уйланырга мөмкинчелектәр бар. Әмма ләкин мин шуны әйтәһем килә, безнең театрда бына был яшьтәр Щепкинсылар кайтуда шул тиклем бына бай целый коллектив кайтты дип әйтәһем килә. Әзерлекле. Бына элек артистларның кайныһы йырларга белә, кайныһы биергә белә, кайныһы курайда уйнай. Бына был Щепкинсылар үлтереп йырлайдар, үлтереп бейдәр. Уш китмәле. Менә килгәс үҙегеҙ күрерһегеҙ. Безнең театрда бына ошо урта буын менән яшьтәр араһында өҙөклөк барлыҡҡа килмәне. Элегерәк буындар араһында аҙыраҡ ҡына өҙөклөк барлыҡҡа килгәйне. Менә театрның бит аның теге тамашашы билгеле, яйымы. Менә килде яшь кешеләр кайткачтан тамашашы белән театр арасында мөнәсәбәт ничек яхшы якка үзгәрдеме, ничегрәк үзгәрде? Ул сизелә бит. Тамашасыларыбыҙ да йәштәрҙе матур ҡабул иттеләр. Сөнки хәҙер улар, бына Хөрмәтле Газалич әйтте, Айрат Әхтәмов әйтеп китте, улар безнең бөтөн репертуарда герой-героиняларда уйнайдар, күмәк сәхнәләрдә уйнайдар. Бына уларның бер ние бар. Элегрәк дип әйтәһем килә микән инде. Ну, бәлки без яшь сакта булгандыр да, бәләкәй роль бирһәң, әҙерәк кәмһенеп ҡабул итү бар ине. Бына ошо балаларда ошо әйбер һиҙелмәй. Улар бына бөтәһе лә бер ҡаҙанға ҡоялар, бер ҡаҙан өсөн эшләйҙәр. Театр өсөн махсус курстың әҙерләүе лә отошло, сөнки бер-ике кеше килеп инһә, ҙур коллективға, хатта оло кешегә ул ниндәйҙер ауырлыҡтар бар. Ә бында 15-20 кеше, улар өҙөктә түгел, килеп театрдағы репертуарды біліп, ондағы ағайдар менен, апайдар менен танышып, күмәк сәхнәләрдә уйнап, ул тарихты біліп, китаптан оқып түгел, көндәлек тормышта булуы, ул отошлы. Адактан уларның репертуарға инеп китеүе, улар үҙҙәрен шул театр менән бәйләп уҡығанда уҡ йәшәйҙәр. Хөрмәтле, Уфада курсны кем уҡыта инде? Айрат Әхтәмович һәм икәүләп. Мында яшьләр дигәннән бик артык теге мин бәлки инде картая башлавым галәмәтедер. Яшьләр дип артык мында бик мавыгып китергә ярамый театрда. Анда бөтен буын булырга тиеш. Өлкәннәрнең тәҗрибәсе булмаса, яшьләр бер эшләй алмый. Алар менә шушында яшьлектә биеп, сикереп, ниндидер бер дискотекадан килеп кергән малай шала шикелле генә булып калалар. Әгәр инде аларның арасында өлкәннәр бар икән, аларның өлкән абзыйлары, өлкән апалары бар икән, алар бит әле традицияны дәвам да итергә тиешләр. Башкорт театры традициясын. Ул менән Мәскәүдә укып кайткан бер төркем яшьләрне үзләренә кертеп җибәрсәң бит, алар Мәскәүнең бөтен ширләрен дә үзләре белән алып кайталар. Шуңа күрә өлкәннәрне сакларга кирәк театр. Бик ихтирам белән сакларга тиеш дип саныйм мин. Туфан агай, был осракта мин драматургтарга мөрәҗәгать итәһем килә. Бына безнең поколенияны онытмай торган пьесалар, образдар яҙһындар ине. Әҙерәк шыйғайды. Шыйғайды менә шул иҫәптән теге безнең
теге занятость нисек була әле ул? Безнең занятость әрәк кәмене катнашу. Әйе. Шуга драматургларга мөрәҗәгать итәбез. Языгыз безнең поколениесен, ишчала зуррак поколениесен әйбердән. Мөрәҗәгать итмәйсез, мөрәҗәгать итүче кешеләр бар аның менә утырам. Илсиярга кушылып, мин дә әйтеп китим әле. Чын мәгънәсендә драматурглар алар яшьләр өчен күбрәк язалар. Ну, ул шулай бит инде. Яшь кеше гашыйк була, яшь кешеләр өйләнешә, яшь кешеләрнең гаилә барлыкка килә. Урта буынга олырак кешеләргә җә әнисе җә әбисе ул бик сирәк туры килә. Миңа калса, сәхнә үзе дә бит ул яшьлекне ярата. Шул олы кешеләр белән, орта буын кешеләр белән аралашып яшьләр алар үсәләр икән, ул театр өчен отышлы гына. Күбрәк яшьләр уйнарга тиеш. Чөнки матурлык, сафлык яшьләрдә ул күбрәк сәхнәдә тамашачыга әйбәтрәк дип әйтәм. Камал театрында бик күп, бик озак барган бер спектакль бар. Аның героена 91 яшь. Бүген дә аны сагынып сөйлиләр. Монда яшьләр булгачты мәхәббәт теге була дигән сүз син арттырып җибәрмә. Мөхтәрәм җәмәгать, буыннар алмашы турында сөйләштек, әйеме? Менә мин әле хәтерлим, бер ара ул теге режиссерсызлык булып алды, узган гасырның азагы һәм 2000 елның башында сездә бер кыска гына ара режиссерсыз, баш режиссерсыз яшәп алдыгыз, хәтерләвемчә, әйеме? Әйе, Исрафилов китеп барды да, аннарысын 2005 елда менә сезгә көчле яшь режиссер Айрат килде. Менә Айрат килгәннән соң һәм Исрафилов заманыннан соң менә ул вакытны инде күбрәк менә артистларга бирик инде. Үзгәрешләр сизәсезме театрда, труппада гомумән? Менә әгәр дә гаиләне алып барган атаһы, ягъни әсәһе үлеп китсә, гаилә нисек барады алга? Менә шундайрак бер тойгы булып алды ул. Менә егетләр кайткан сыга тиклем. Әмма шулай булуына карамастан, театр ниндәйдер яр ситенән ситкә егылып төшмәне. Кәйлеп калды, ләкин егылып төшмәне, чөнки сакырылган режиссерлар бар иде. Улар арасында бына Калмыктан да килделәр, Кыргыздан да килделәр, ниндәйдер Фәрит Сәнтәев килеп куйды. Фәрит килеп китте, шуга ул театрда бару хаклап алып калынды. Һәм буны хаклап алып калды, әйтергә кирәк, безнең буын артистлары. Безнең буынга төште ул бына Хөрмәтуллага. Шул безнең буын бит инде. Менә Фәрит Бикшәнтәев дидегез, менә ни өчен бүген менә булай алмашынып спектакльләр кой? Ни өчен Айрат Абушахман бүген Камал театрында? Менә Марсел Хакимов заманында да бер әйбер игътибарым бар, әйеме? Берәр генә Исрафилов белән Марсел Хакимович бары тик бер генә спектакль алмашып куештылар, әйеме? Менә хәзердә мондый традиция, ниндидер алмашу традициясын мин күрмим. Бар. Без менә Шамил Зиннуричта хәтерләй бер ай элек кенә килдек һәм бу хакта һөйләшүләр булды. Фәрит Аллабирха киләһе елда һәм Айрат Актамишта килеп алмашыну, ниндидер яңа спектакльләр кую Аллабирха киләсәк планда бар, ләкин тормыш алга бара, нисектер килеп сыкмаула ихтимал, ләкин менә шундай матур пландар алда бар. Без ис китмәле спектакль каранык. Һезнең яшь драматургтың. Һәм мин спектакль бара, үзебездә шул рольдәргә артистларны барлап бармак белән хана бултырам. Бабайлар чагымы? Әйе. Шул тиклем бына олы буын өчен, матур итеп олы буынды күрһәтү өчен ис китмәле уйлап табылган әйбер. Ну, без үзебезнең арала һөйләшү булды инде, әле пакага хатмай торабыз, бәлки ул драматург белән һөйләшеп булыр бит, Айрат Актамич. Булай нык күңелгә ятты әйбер. Ис китмәле. Бабайларыгыз бармы соң? Бабайлар кызыксына башладымы? Әбиләргә әйләндерәбез аны. Кисәге спектакль хакында әбиләргә ни җитми дигән спектакль. Аларда бар әле. Шустагыла шуны әйтке килә. Бuna килеп сыктылар Камал театрының 4 акула. Нисектер бuna безнең поколение егетләре Камал театрын ташлап киткәс, безгә шулай тоелды инде, әзрәк етимрәп калган шикелле. Ошында безнең Мансуровыбыз килеп сыгайны, Койлыбыз килеп сыгайны, Камалыбыз килеп сыгайны, ул егетләр хәзер юктар. Шунан кисәк күрдә, әлдә бунандай агайдар әле эшләп йөриләр бит, күңел шатланып ултырды тамаша залында. Һәм улар эшләй генә түгел бит. Улар дөбердәтеп эшләйләр, бuna шундый һәйбәт. Аллага шөкер.
Шуңа күрә кисән нык куанычлы күренеш булды ул безнең өчен. Менә Камал да Акылы дигәннән Египеттагы Туфан абый, микрофонны алып, мөмкин булса әйтәсез Юк сезләрне. бит реплика Шул кисәге спектакльдә агайдарыбыз бөтенләй икенче яктан асылды менә безгә күренде. Теге элек уйнаган образлардан бөтенләй ситкә китеп яңа образлар тудырган. Инде әйдәгез Камал театрынан, менә чыннан да Камал да, Гафури театры да ул академия статусына ия театрлар. Әлбәттә инде башка театрлар белән чагыштырганда моның өстенлек яклары да бар, шул ук вакытта җаваплылык та көчле. Менә бүгенге көндә академия театрларын нәрсә бурчый? Гомумән менә бу мәсьәләләргә кагылышлы сез бер-берегез белән сөйләшәсезме? Ниндидер проблемалар турында? Аралашу барамы, Шамил Нурович? Шулай да сорауны шулай калдырырга. Академия театрын бүген нәрсә бурчый? Академ театры гына түгел, без Мәскәүдә съездда, пленумдарда осрашабыз. Шулай ук менә бүгенге көндә әлбәттә бөтә Рәсәй театрдарын борсыган, ул автономиягә күсәү, шулай ук ул проблема дип әйтәйек инде ул кызганска каршы ул карар кабул ителгән һәм без аны тормышка ашырырга тиешбез. Шуңа күрә был әлбәттә акса һанауга театрдан килем алу, ләкин biz уйлап биткермәйбез, хөкүмәт уйлап биткермәй, ул бит килемгә генә түгел, рухи байлыкты тарату, телде, милләтте хаклау хакында ла без әлбәттә уйларга тиеш. Шуңа күрә бик борсылып торабыз менә бу автономия хакында. 83-94 федераль законнар, алар җимергеч законнар, театр сәнгатен җимерүгә корылган кебек эшләнгәннәр. Ләкин безнең әле хөкүмәтебез бар, Башкортта да, бездә дә безнең театрларны әлегә яклап киләләр, шулай булыр дип без өметләнәбез. Ләкин бу театр сәнгате дөньясында салкын җилләр исә, көзгә әле съезд булачак, бу театр эшлекләр берлегенең съезды булачак, анда бу мәсьәләләр күтәрелер. Ләкин Аллага шөкер, әле менә Туфан Абдуллович әйткән сүз, әлегә без бер булсак, без бергә булсак, без башкортлар белән бергә булсак, әле без югалып калмабыз дип уйлыйбыз. Безнең арадашчылык бик көчле бара. Без планнар белән, яңа планнар белән яшибез. Безгә репертуар алмашуда кирәк, режиссерлар алмашуда кирәк. Әле безнең рәссамнар алмашу, әле Дан Еникеев бездә шактый актив эшләп килә моңа кадәр. Ул безнең художникларын бик күп нәрсәгә өйрәтте. Ул Россиянең иң көчле художнигы минем уйлавымча. Һәм безнең элемтәләр безгә бик кирәк һәм безнең өчен бик мөһим. Менә узган көздә генә сез булып кайттыгыз гастрольләрдә, шунда инде гастрольләрдән кайткач Уфа тамашачысы бераз үзгәргән дигән комедияләргә өстенлек бирә дигән идегез, менә шушында студияда җыелган вакытта. Менә бу нәрсә белән бәйле? Берсе булсын инде, менә тамашачының үзгәрүе нәрсәгә бәйле дип уйлыйсыз сез, уфалылар? Тамашачының үзгәрүе, хәзер мин әйтим әле, аннан соң менә Хөрмәтулла әйтер, тамашачы үзгәрүе илдәге үзгәреш белән бара. Тамашачыларга театрның гаебе юк. Чөнки илдә менә бу шушы хоккей, футбол, тегеләре, булары җиңел генә тамаша карап, уйламыйча яшәү, дөньяның ничек бар шулай итеп бүген яшәп калу дигән әйбер тамашачының күңеленә менә килеп керде. Уйланмый башлады тамашачы. Ул уйларга иренә башлады. Футбол караганда уй кирәкми бит. Хоккей караганда уйларга кирәкми. Гол шайба дип кычкырып утырсаң, шул җитә анда интеллект та кирәкми. Менә монда хәзер менә безнең тормышка килеп керә башлады шушы әйбер. Тамашачы комедия, аңарга комедияның да уйландыра торган кирәкми. Кычкырып, нәрсәдән көлгәнен белмичә көлеп чыгып китсә, иң тамаша шатлана. Ул гына түгел. Ул бездә дә, ул бүтән башка театрларда да бар. Шуңарга күрә менә Шамил башлады, дәүләтнең ул сәясәте булырга тиеш. Аның мәдәниятын, халыкның менә уйлау дәрәҗәсен, театрларны, әдәбиятны турында уйланулар булырга тиеш. Монда башкортның тамашачысында аз гына да гаип юк. Әгәр дә без шушылай дәвам итсәк, гомумән 40 кешеләргә әйләнәчәк. Без театр кирәкмәячәк. Хөрмәтулла әфәнде, Фәрит абый менән һөйләшкәндә, Фәрит абый да әйтте инде, бuna ниндәйдер үзгәреш һизелә дип. Бuna элек совет заманында цензура шундай нидәр булды. Худсовет, ул теге түбәнге кимәлдәге комедиялар ниләрдә сыгарга рөхсәт итмәгән. Бүгенге көндә кайһы бер театрдар, академия театрдары түгел, кайһы бер бәләкәйрәк театрдар инде зрительдә тамашасыны ялып итер өчен шундай тосыз әйберләр куялар.
И Уфалала ондай театрдар бар, кызганычка каршы. Инде әлбәттә бу һәр вакыт тамашачы белән менә бу сорауны бәлки алданрак та куясы калгандыр, чөнки һәрбер кешенең үз фикере бардыр. Ләкин хөрмәтле кунаклар, кызганычка каршы безнең тапшыруыбыз менә шушы урында тәмамлана, чөнки вакытыбыз тәмам. Бу бер башкорт җыры белән тәмамларга иде. Без һау булыгыз дип тамамларбыз. Инде менә чыннан да артистлар ул мәңгелек мусафирлардыр. Менә шушы юлларыгыз сезнең һәр вакыт озын булсын иде. Һәм әлбәттә Уфа Казан юлларына бер качанда тузан төшмәсен иде. Һау булыгыз. Яңадан осырышканга теклем. Сау булыгыз, әлбәттә инде тамашачыларыбыз гастрольләрне дә бик көтеп каладыр. Рәхмәт.